Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Бүген, хөрмәтле радио тыңлаучылар, без сезне эфирда моңарчы бер тапкыр да яңгырамаган бер язма белән таныштырабыз. Анда Татарстанның халык шагыйре Гамил Абзал үз башыннан кичкән хәл-әхвәлләр турында сөйли, истәлек-хатирәләре белән уртаклаша. Гамил аганың бу чыгышы үз вакытында яңгырамавының сәбәбе бик гади булырга тиеш. Язучы әле үзе исән, чордашлары да исән, ул искә алган заманның вакыйгалары да күпләрнең күз алдында кебек. Шуңа күрә ул чакта бу язмага артык әһәмият тә бирелмәгәндер. Нибары 15 ел үткән. Бик күп вакыт та узмаган сыман. Әмма инде бүген Гамил ага да юк, аның чоры да зәңгәр томаннар артында калган. Бүген инде бу истәлек-хатирәләр бөтенләй башкача, эчтәлеклерәк һәм тирәнрәк, сагышлырак һәм моңсурак яңгырый. Без аларны сезгә беркадәр кыскартып тәкъдим итәбез. Башта Гамил ага Афзал сүзләренә язылган бер җыр тыңлап үтик. Күктә кояш, җирдә гөлләр, алда юллар, юлда мин. Күктә ялгыз, җирдә ярым, сөйгән ярым, гөлләргә тиң. Дөнья матур, дөнья киң. Күктә нурлар, җирдә дуслар, дус янында кем ятим? Күктә нурлар, җирдә шатлык, җирдә бәхет, гөлләргә тиң. Дөнья матур, дөнья киң. Юллар үтәм, юллар үтәм, юллар чиге кайда дим? Нинди бар, нинди бар, без яшәгән илләргә тиң. Дөнья матур, дөнья киң. Дөнья матур, дөнья киң. Инде хәзер Гамил Афзал сүзләренә яңгыраган шушы җырдан соң әдипнең истәлек хатирәләренә күчик. Минем биография бик озын инде. 80 ел бит гомер ителгән. Мин Татарстанның Актаныш районы Такталачык авылында урта хәлле генә крестьян семьясында 1921 елның 23 маенда туганмын. Төгәл генә числосы юк, миңа әйтәләр иде бәләкәй чагында. Каз бәбкәләре чыккан мәлне тудың син диеп. Мин ул турыда шигырь дә язганым бар бер. Әнкәй мине фәлән-фәлән елны табып алып кайткан бәкедән. Бик әйбәтләп имгәч, җылый-җылый дүрт аяклап киттем сәкедән. Үсә-үсә һөнәр арта икән, кәсеп табып эшкә тотындым. Шайтан кушып, әткәй янчыгыннан тәмәкесен урлап тотылдым. Ул минем озын шигырь, бөтен көе сөйләмим инде. Бу әле әзрәк кенә шаяртып алу дигән сүз. Минем үземнең әнием бала таба алмыйча үлгән мескен 24 елда. Мин 3 яшьтә идем. Аның янына мине кертмәделәр. Ләкин мин карчыклар, күрше карчыклар кәфен теккән чагында кәфен почмагын тотып тордым шулай да. Шуннан әти күрше авылдан яңа тәти әни алып кайтты, үги әни, димәк. Шулай иттереп, Такталачык авылының яшел урамнарында яланаяк йөгереп йөрү минем бик озакка сузылмады. Безнең әтинең тегермәне бар иде, бабайдан калган тегермән, мирас булып. Ә Афзалетдин бабай Герман сугышы алдыннан 14 елны үлгән булган. Ә менә безнең семьяны башта болайрак башланадыр иде. Җир налогы түләгез. Аннан доход налогы, тегермән күпме тарта, күпме халыктан акчамы җыя, икмәкме җыя, шуны налог күп иттереп. Аннары каты салым дигән налог та бар иде. Раскулачиваниега исемлек төзеп куелган кешеләргә түләп бетермәслек налог салалар. Инде бер кашык оны да калмагач, түли алмыйм инде, бер әйберем дә юк дип әйткәч, алып китәләр төрмәгә, Минзәлә төрмәсенә. Налог түләмәде, шуның өчен дигән булып сылтау белән. Шуннан мин 29 елда 8 яшем тулгач мәктәпкә барган идем. Укытучы апа минем исем чыгу белән Афзалов Гамил, кайсыгыз? Апа, мин ул дигән идем. Үскәнем, син монда укымыйсың, бар кайт дип кайтарып җибәрде. Раскулачиваниега билгеләнгән кешеләрнең балаларын укырга алмыйлар ул чагында. Шуннан бер ел үткәч, 30 елда укырга алдылар. Бер мәчеттә сабак укыдык бер ел. Безне укытты бер апа, Мөнзия исемле. Мин соңыннан гына ишетеп белдем, Мөнзия апа Минзәлә педучилищесын бетергәч, Актаныш районындагы бик күп мәктәпләрдә сабак укытып йөреп, укытучы булып йөреп, 83 яшендә үлгән. Ул безнең президентыбыз Шәймиевның әнисе булган икән диеп. Менә исән булса инде менә мин аңа китап бүләк итер идем беренче укытучыма. Бүтән күрешә алмадык шул. 31 елның җәендә безне раскулаш иттеләр. Әтинең тегермәне, ашлык суга торган машинасы, ашлык җилгәргеч машинасы, ат, сыер, сука, тырма. Әти төрмәдә инде, әнигә әйттеләр, бер капчык сухари киптерегез, сезне раскулаш итәбез диеп. Менә әти төрмәдә инде, безнең өйгә килеп керделәр. Давайыгыз, киенегез, утырыгыз чыгып арбага. Ишек алдында бер арба тора, ат тора. Шуңа чыгып утырдык. Бер капчык сухари, ну өйдә нәрсә кирәк? Көянтә, чиләк, су, әни казанны куптарып шунда салды. Аннан бер сандык бәләкәй генә аш савытлары, чәшкеләр, стаканнар, йомрылар, чәй. Шуннан тагы нәрсә инде? Өстә кигән кием белән генә идәннең уртасына утырып, ыштыр урап, чабата киеп, чыгып утырдык. Безнең халык Актанышка таба китте бугай, белмәймен инде мин ул вакытны кайда икәнен. Юл бик озын иде, олаулар бик күп иде. Шушы авылның комсомолистлары атка атланып, иңсәләренә мылтык асып, Минзәләгә чаклы озатып бардылар. Минзәләдә инде солдатлар саклый безне мылтык белән. Минзәләдән утырып киттек пароходка, пароходтан төшеп поездга. Шулай итеп килеп җиттек Магнитогорский шәһәренә 2 көн баргач. Ишекләрне бикләп, саклап солдат торадыр иде. Мин уйлайдыр идем, менә 10 яшьтәге малайның да башына зиһене була икән. Без коточкыч зур җинаятьчеләр кебек тоеладыр идек, чөнки ишек төбендә солдат тора мылтык белән. Башым соңыннан инде аңладым, үскәчрәк, безнең бернинди дә гаебебез булмаган икән. Сталин бабай кушуы белән хәллерәк крестьяннарны раскулачить итү булган Мәскәүдән кушу белән. Раскулаченный кешеләр бөтен дөнья белән иң башта менә Березники дигән шәһәрне салганнар, Игарка дигән шәһәрне салганнар. Аннары төньяктарак тагы бер шәһәр салдылар әле, исемен онытканмын. Анда алтынмы чыккан, күмерме чыккан, шул шахталарны казыганнар. Ә без Магнитогорскига җибәрелдек. Магнитогорскида спецпереселенецлар күп иде, 25 меңнән артык булгандыр. Сез кайсы яктан дип сорасаң, руслар, а без Ивановлар, Иваново ягыннан дип әйтәләр иде. Ә калганнары бары да Татарстаннан, анда татарлар, чувашлар, мордвалар, марилар иде, керәшеннәр. Татарстаннан килгән халык барысы да бик зарлы киемнәре, аякларында чабата, чалбарлары юк, буйлы кизеле ыштан. Ә шуның өстеннән киндер күлмәк, киндер күлмәк өстеннән шундый тукыма була. Татарча хәзер исемен белмим инде. Бер җеп киндер җебе, бер җеп теге җон җебе. Шуның белән пинжәк тегәләре, шуның белән өскә кия торган кием. Башта кипке түгел, җон эшләпә. Аның палялары атылып төшкән инде вообще җәмсез. Менә Казанскийлар, без инде менә шулар идек. Бары да фәкыйрь. Ә теге без Ивановскийлар дигәннәре өсләрендә кара пальто, җәй көне йөргәндә кара пинжәк, кара чалбар, аякларында ботинка, башларында кемнең эшләпә, кемнең кипке. Кайсы бер картларның түшләрендә алтын сәгатьнең чылбыры бер күкрәктән бер күкрәк кесәсендә күренеп тора ялтырап. Кайсы бер марҗа абыстайларның авызларында алтын теш ялтырап тора, кулларында алтын йөзекләр була иде. Күренәдер, малай күрә бит аны. Шуннан уйлап куйдым мин, булар Иваново-Вознесенский кешеләредер мөгаен диеп. Менә шул шәһәрдә бик зур поселок салганнар, бараклар. Бараклар щитовые диеп атала. Ике такта арасына пычкы чүбе тутыралар да, кадаклап куялар. Шундый щитларны берсенә берсен кадаклап ябыштырып куялар да, шул була стена. Зур тәрәзә бер генә катлы, ишек фанердан, озын баракның буйдан буена 4 рәт сәке сплошной остырыкламаган тактадан. Вот безгә инде бирәләр урынны һәр җанбашына ярты метр. Без алтау идек. Әтине Мензеледән безгә куштылар. Безнең семьяга урын 3 метр. Менә шушындан аның йөзлек читенә теге пәке белән киртеп куялар. Менә шушыннан, менә шушында чаклы, ә тегендә бүтән күршеләр инде. Менә шундый поселокта килү белән, ипи карточка белән. Авылда бит без карточканы күргән дә юк. Кыш көне салкын була. Чиләктәге запас суның өстендә юка гына боз. Нәрсә киеп йөрсә көндез, шул кием белән ятып йоклый инде бичара. Җәй булса, бит, кандала, махсус вышибойка дигән ниләр бар иде, мунча кебек нәрсәләр. Бит үтерергә. Чир бик күбәйде. Менә бик күп үлде бала-чага, бик күп үлде картлар. Бу Магнитогорский Уралның көньягы, анда климат даланыкы кебек. Җәй көне бик эссе була, артык эссе, кыш көне инде бик суык. Теге кышкы челлә диләр инде, бездә кырлач диләр иде. 40 градуслы суыклар буладыр бик күп. Шунда бик өшеде инде халык. Мин шуннан ук өйдән киез ката алып киленмәгән, мәктәпкә йөргәндә ноябрь аена чаклы ялан аяк йөридер идем. Миңа ордер белән ботинка бирделәр. Фабричный исләре тәмле кызыл ботинка. Алганыма эй ничек сөендем инде. Йоклаганда мендәр астына куеп ята бирдем шул ботинканы. Гомумән, спецпереселенцлар, анда кулак дип мыскыл дип әйтү юк иде. Спецпереселенцлар, но аларга бик шәфкать, миһербан әллә ни булмады. Эпи карточка белән эшләгән кешеләргә 800 грамм. Иждивенец карчыкларга, картларга 600 грамм, балаларга 400 грамм. Карточкада күрсәтелгән ит тә бар, май да бар, ярма да бар. Ярмасын бирәләр иде, ит урынына тозлы балык бирәләр иде. Май урынына балык мае булды микән, сыек май, онбагыш мае булды микән, шешәле май бирәләр иде. Менә шундый шартларда мин икенче класста укыдым. Анда инде шул бер барак, баракта урыс балаларының бер класс, күршесендә татар балаларының классы, шундый мәктәп иде. Икенче класстан җиденче класска чаклы шунда укыдым. Алтынчы класста укыган чагында безгә килгән иде укытучы булып бер шагыйрь кеше. Баку шәһәреннән Риза Кавыевич Ваитов дип таныштырды ул үзе белән. Ул рус теле, рус әдәбияты, татар теле, татар әдәбиятын укытты безгә. Бик әйбәт укытучы иде, бик сагындым мин шуны. Ул бик матур иттереп Пушкин турында, Габдулла Тукай турында сөйлидер иде. Әдәбияттан Габдулла Тукайның ул чагында Печән базары яхуд Яңа Кисекбаш дигән поэмасын үттек. Абый шуны башта үзе укый, аннан безгә тыңлата. Шуннан без аңа сораулар бирәбез. Рус телендә русча гына сөйләшергә, татар телендә булса, татарча гына сөйләшергә, сораулар бирергә дә ярый. Нинди абый әйтә, Казанда булганым бар, Хәсән Туфанны күргәнем бар, ди. Әхмәт Ярикәйне күргәнем бар, ди. Абый, ә Габдулла Тукайны да күрдеңме? дип сорай бит инде. Юк, балалар, Габдулла Тукай инде күптән үлгән иде, ди. Үзенең бер-ике шигырен укып күрсәтте. Менә шуннан күреп, без шул укытучыны яратып, бер бишләп малай барыбыз да шигырь язырга тотындык. Менә минем Мыштыбый дигән шигырем бар. Бер урамда үсте биш малай, барында герой буласы килә. Мин шуның турындарак яздым инде ул авыл малайлары турында. Безнең егетләр 40 елды хәтта инде җиденчене бетергәч микән, бетергәндә микән, Хуҗанасыр-Тинны куеп җибәрделәр. Поселканың читендә парк бар, паркта җәйге сәхнә. Шунда Хуҗанасыр-Тинны куйдылар. Безнең егетләр, минем малайлар уйнайлар барысы да, кайсы хан, кайсы Хуҗанасыр-Тин, кайсы вәзир, Кайсы кем. Мин бер тәңкәгә билет сатып алып кердем, мине хәтта суфдур итеп тә алмадылар. Әнә шундый авторитетсыз гына малай идем. Ә менә шагыйрь булу, китаплар бастырып чыгару бәхете менә миңа гына туры килде. Калган иптәшләрнең берсе генә хәзер Троицкида укытучы булып пенсиягә чыкты, Батыр Рафиков дигән иптәш. Пенсиягә чыккач кына шигырьләр яза башлады. Бер алтымы, җидеме китаплар чыгарды русча. Шул егет кенә китаплар чыгару бәхетенә иреште. Калганнары сугышта үлде. Сугыштан кайткач, пленга төшкән өчен унар елга төрмәгә җибәрделәр. Кайсы Урта Азиягә китеп, туклыклырак җирдә диеп микән инде. Берсе дә ул иптәшләрнең китап белән чыгару бәхетенә ирешә алмадылар. Менә шушылар турында язган идем мин бүтәнрәк формада Мыштубый дигән шигырьне дә. Сез Татарстанның халык шагыйре Гамил Афзалның яңа гасыр башында язып алынган истәлек хатирәләрен тыңлыйсыз. Сугыш вакытында металлургия заводында эшләдем. Сугышка чаклы ук шунда кергән идем. 7 класстан арып укып булмады, эшкә керергә кирәк булды. Сугыш вакытларында, нәкъ сугыш башланган чагында инде миңа 20 яшь иде. Армиягә алмадылар. Нигә алмыйлар микән мине дип аптыраган идем. Безнең основной механический цехның тимерчелек цехы бар. Йөзләп рабочий эшли, шулар арасында бер мин татар бомбалар ясадык. Менә ничек дип әйтим. Пульман вагон белән 10 метр озынлыгындагы калын торбалар, эченә, мәсәлән, бер 10 яшьлек малай кереп ятырлык иркен торбалар килә. Шуларны бушатырга кирәк, бер тигезрәк җиргә тезеп салырга кирәк кран белән. Анда инде ул торбаларны метр ярым озынлыгында үлчәп-үлчәп автоген белән кисәләр. Аннан шуларны мин трос белән бәйләп, цехка кертеп куям. Шуларны мичтә кыздырып, башта койрык ягын сүтиләр. Аннары икенче мичкә тыгып, баш башын кыздырып, йомрының каз күкәе кебек булып тора инде. Шундый бомбалар ясадык. Ә механический цехта шуларның арт ягын, койрык ягын бик әйбәтләп станокта кыралар. Аннан резьба ясыйлар. Аннан алыштырып куеп борынын тишәләр. Аннан резьба ясыйлар. Шуннан вагоннарга төяп җибәрәбез шуны. Эченә нәрсә тутырган белмибез. Магнитогорскидан кайттым мин Башкортстанга. Анда минем апам белән җизнәм торадыр иде, Шәрип авылына, Калтасы районында. Анда инде мин бик авырып кайткан идем. 54 елда икенче группа инвалид булып, яшьтән теге бала чактан киемсез, нисез бик нык салкын тигән аяктан, бигрәк тә табаннан салкын тисә, кешенең буыннары авырта икән. Тез буыннары, бот буыннары, бармак буыннарына чаклы. Шул Шәрип авылында мин дәваланып тәки аякка бастым. Ул вакытта авыл тирәсенә нефть эзләүчеләр килделәр дә, җирне борауларга тотындылар. Нефть чыкмады, аннан бик түбәннән бер чакрыммы тирәнлектәнме бик зәһәр сасы су исе чыкты. Сероводородный су икән ул. Менә гел черегән күкәй исе кебек, бик тәмсез. Шуның янында торсаң, сәгатьләр туктый, сәгать шундук тутыга имеш. Әнә шул суны алып кайтып, апа миңа ванналар ясады. Шул бер 15 минут ятадыр идем дә, ваннадан чыгып, озак ятырга ярамый, юынып кайтадыр идем. Бер 15ләп тапкыр көненә бер ванна ясаганнан соң, әзрәк кенә аякка басып була башлады. Аннан тагы бер 15ләп ванна ясагач, бөтенләй йөреп киттем. Менә мичкә тотынып, мичне әйләнеп чыгадыр идем. Таяксыз гына, и шуңа бик сөенәдер идем. Менә шулай иттереп аякка бастым мин. Ә шигырьләр язадыр идем инде, шигырьләремне бастырып чыгаралар иде. Уфада Һәнәк журналында, Башкортстанда Һәнәк диләр инде, Сәнәк дисеме журнал ул. Шул журналда бик күп юмористик шигырьләрем басылды. Шул вакытны ук яза башладым мин бик ныгыттырып. Шул Шәриф авылында инде мин урамга чыгып йөри башладым. Сәнәк журналыннан да, Казан газета журналларыннан да әйбәт кенә гонорарлар киләдер иде. Бер яңадан киенеп алдым, әйбәт костюм киеп, беләккә сәгать тактым. Ул вакытны ул авылның кешеләре арасында берәү дә галстук тагып йөрмәйдер иде. Мин бер үзем галстук тагып йөргән буладыр идем. Шунда торганда берме, икеме китабым чыкты инде. Шул авылның бер кызын алып җибәрдем. Шуннан соң мин башкортлар белән әзрәк таныш булгач, бирегез миңа квартир Уфадан диеп сорай башлаган идем, мин күчәрмен сезгә диеп. Шуннан миңа җавап бирделәр, хәзер үк биреп булмый әле, бер-ике елга түзсәң, бәлки бирербез диеп. Шушындый сүзне мин Казанга баргач, үзебезнең язучы иптәшләргә, бигрәк тә Афзал абый Шамовка бер сөйләшеп утырганда әйткән идем. Ул әйткән, и, башкортлар хәйләкәр алар, талантлырак кешене хәзер үзләренә чакырып алмакчылар, диеп. Шуннан Язучылар союзы уйлап куйган, давай моны Әлмәткә күчерик. Башкортларга барса ул анда, аннан аны Башкортстан гүзәле ясайлар. Аннан безнең кеше булмый инде ул, диебрәк. Монда кәгазь җибәргәннәр Язучылар союзыннан. Габдрахман абый Әбсәләмов ул чагында Верховный Советта депутат иде. Шуннан монда Әлмәттә инде безнең монда Әдип Маликов эшләп йөридер инде. Язучылар оешмасының башлыгы булып, секретаре булып, шул начальстводан квартир алган. Ике бүлмәле иде, өч бүлмәле идеме, приезжайте, квартир получил диеп телеграмма сукты. Шуннан безнең инде Заболоцкий дигән бәләкәй генә рус авылында торып ятадыр идек. Кыйгайган гына бер бәләкәй генә, фәкыйрь генә өйдән. Шуннан бөтен китапларымны, балаларны, караватларны, өстәлләрне бер машинага төядек тә килеп төштек монда 65 елда. Ә менә иҗат, тормыш дигәннән шәһәр тормышы инде авыл тормышыннан бик күпкә яхшырак. Яхшырагы шуның белән, авылда, мәсәлән, балалар үсеп килә, мәктәп юк. Аннары чирләсәң, больница ул бер 23 чакрым районда гына, анда барып җитеп буламыни чирле кешегә? Авыл беле яз була, көз була, пычрак була, буран була. Ә язуны монда килгәч инде иркенләбрәк, менә үземә бүлмә, китаплар, иртән торсам китап, кич ятсам китап, бөтен эш китап. Китап уку, китап язу, китап уку, китап язу. Яшем чагында мин үзем өчен генә беркемгә дә әйтмичә Габдулла Тукай белән Некрасов белән ярыша башлаган идем. Менә 27 яшьтә чагында обязательно Тукайны куып җитәргә, бер чакрым артта калдырып узып китәргә кирәк дип бурыч куйган идем үзем. 27-дә дә, 37-дә дә Габдулла Тукайны куып җитү булмады. Гомер буе да куып җитә алмыйсың икән аны андый кешеләрне. Безнең татар әдәбиятында мин борынгы шагыйрьләрне дә, хәзерге шагыйрьләрне дә Габдулла Тукай иҗаты белән үлчәп карыймын. Шул бизмән кебек иттереп. Менә Габдулла Тукай үләр алдыннан 5 көн генә язган. Керләнеп беттем үзем, дөньяны пакли алмадым дигән шигыре язган. Кыйтга дигән шигырь ул. Тукайга чаклы яшәгән шагыйрьләр дә, Тукайдан соң яшәгән шагыйрьләр дә менә шигырь белән дөньяны пакъләргә килдем мин диеп әйткән сүзләре юк берсенең дә. Менә 27 яшендә инде үлеп яткан Тукай әнә шундый сүзне әйткән. Әнә шулай бөек була икән ул бөек шагыйрьләр, бөек кешеләр. Тукайга чаклы яшәгәннәрендә, Тукайдан соң яшәгәннәрендә талантлы шагыйрь булганнар, булдылар, хәзер дә күп. Менә иҗатлары белән, Хезмәтләре белән, шигырьләренең матурлыгы белән, халыкчанлыгы белән һәм сәясәттә шул шушы халыкка ирек теләп, шуңа халыкка бәхет теләп язган иң матур шигырьләр бары Тукайныкы гына. Рус шагыйрьләре арасыннан дөньяда бер Пушкин булды. Пушкинга чаклы да, Пушкиннан соң да шагыйрьләр күп булды, ә Пушкин белән янәшә утыртып куярлык бер шагыйрь яңа Пушкин булмады. Безнең татар әдәбиятында да Габдулла Тукайга тиң бер шагыйрь дә булмады әле. Менә безнең мәрхүм Сибгат Хәким яшь шагыйрьләргә бик ярдәм итәдер ие, үстерергә тырышадыр ие, киңәшләр белән ярдәм итәдер ие, китапларын чыгарырга ярдәм итәдер ие. Һәр яза башлаган малайдан яшь Тукай көтәдер ие. Яшь Тукай килеп чыкмас микән диеп. Яшь Тукайлар килеп чыкмады, шагыйрьләр күбәйде. Сибгат абый мәрхүм әүлия кебек карт иде. Бик, бик честный кеше. Бик ике төрле уй калдыра торган сүз сөйләми торган, бер дә алдашмый торган, бик намуслы, инсафлы кеше иде. Бик талантлы шагыйрь дә иде. Менә шул Сибгат абыйга тагылдык без. Иң башта Әнвәр Давыдов. Әнвәрне шагыйрь иттереп куеп, аның берме, икеме китап чыгарганнан соң, Сибгат абыйга килеп җабырылдык без Илдар Юзиев, Шәүкәт Галиев, Хисам Камалов һәм мин. Дүрт егет, дүрт шагыйрь диеп, ул вакытта газетада мәкаләләр яздылар. Безнең шигырьләр инде газетлар да басалар ие, Казан утлары журналы да басадыр ие. Менә шушы дүрт шагыйрь берәр, икешәр китап чыгарып куйганнан соң, без инде Сибгат абыйның чабуына тагылып йөрмәйдер идек, аны борчымайдыр идек, борчымаска тырышадыр идек. Мин аның янына җылына бер генә, җәй көне генә бер өч көнгә киләдер идем китап чыгарырга. Сибгат абый янына барып, киңәш итеп, сөйләшеп, менә бу шигырьне Казан утлары журналына кайсыларын бастырыйк микән, Сибгат абый, диеп киңәшергә килә идем. Бик озак утырмыйдыр идем, бер сәгать кенә утырадыр идем дә китәдер идем. Минем Казанда чыккан икенче китабым Вөҗдан сүзе дигән китап иде. Менә аны шул Башкортстанда торган чагында ук язып алып барган идем. Шул китапны Сибгат абый үзе китап итеп оештырып, менә бу шигырь монда алдарак торсын, менә бу шигырь уртасындарак торсын, менә болар иң артта торсын дип үз кулы белән төзеп, номерларын куеп бирде. Шул ике китап чыкканнан соң, минем беренче китабым Кар сулары дигән бәләкәй китап иде бала-чага өчен. Икенче китабым Вөҗдан сүзе чыкканнан соң, мине Язучылар союзына алдылар 58 елда, август аенда. Шуннан соң калган тормышым инде бу әле онытып калдырганым гына кабат әйләнеп кайтып әйтүем. 65 елдан бирле Әлмәттә инде монда Әдип Маликов, Саҗидә соңыннанрак яза башлады әле, Ахунов язып ята, Рафаил Төхвәтуллин язып ята. Аннан ары монда Клара Булатова язадыр инде, әле союз члены түгел иде. Энҗи Мөтдинова язып ята. Язучылар, шагыйрьләр, алар бит бик еш җыелышлар җыеп, теге турында, бу турында сөйләшү, көйләшү, бәхәсләшү, берсе язган поэманы тикшерү, берсе язган романны уку, тикшерү, ничегрәк, кемдә нинди фикерләр бар, иптәшләр, ярарлыкмы, ярамаслыкмы? Үзебезнең арада ана шундый җыелышлар күп буладыр ие. Андый җыелышларда бик кирәк ул. Үзеңнең эшеңдә, үзеңнең иманыңны, үзеңнең җаныңны ныгыту өчен халык белән аралашырга кирәк. Халыкка алдына күренергә кирәк. Халык алдына чыгып сәхнәгә кычкырып, яңгыратып укырлык шигырьләр язарга кирәк. Аны әле курыкмыйча укырга кирәк. Мин юмористик шигырьләре күп итеп сөйлидер идем. Бигрәк тә колхоз җирендә, авылдашларда чүбек чәйнәп май чыкмый дигән озын шигырем бар. Аннары Тун астында кыюлык дигән шигырь бар. Аннары Бөркет дигән шигырь бар, җыелып эчүләр турында. Шунда хуҗа кунак чакырганда, кунаклары эчеп тукмап киткәннәр аны. Әнә шунда ике кабыргасыны пүчтәк бит ул дигән җирдә бөтен мужиклар көлә торды. Ә бүтән шагыйрьләр бик политик шигырьләр сөйлиләр, бик правильный сүзләр сөйлиләр. Ләкин аңа беркем дә көлми дә, елмаймый да, әллә ишетте, әллә ишетмәде, карап утыра инде ул. Соңыннан кул чапкан була, әзәп өчен генә кебек тоела. Менә шулай эшләп килдем инде мин. Иҗат гомере бик озын булды. Бер дә бәхетсез кеше диеп уйлаганым юк. Менә күңелеңнең эчендә әнә шундый үзеңнең күңел ныклыгы, күңел рухы ныклыгы. Менә шул мөгаен язучыга ярдәм итә торгандыр. Сез Татарстанның халык шагыйре Гамил Афзалның яңа гасыр башында язып алынган истәлек-хатирәләрен тыңладыгыз. Ә тапшыруыбызны без аның шигырьләре белән тәмамлыйбыз. Шигырьләр нәфис сүз остасы Айрат Арслан башкаруында яңгырый. Ностальгия. Кәккүкләр кычкырган чагында, Иделдән дымлы җил искәндә, Кайта да йөри ул авылда, Яшьләре җитмештә, сиксәндә. Киң күлмәк, ап-ак йөз, ап-ак чәч, Камзулы укалы, тәңкәле. 50 ел чит җирдә интеккәч, Ни эзләп кайттың син, әйт әле? Эй, балам, гөжләгән уҗымнар, Учмалар, көлтәләр күңелдә. Әбиләр, бабайлар моңы бар Кайгылы каеннар төбендә. Кырыс як, туң җиргә ятмый кар, Җир соры, күк соры, көн ятим. Җилпенә сап-сары яфраклар, Яфрактай йөрәкне нишләтим? Таш кала салдык без далада, Заводка котлован казыдык. Тормышлар күңелле анда да, Тик менә йөрәктә ялгызлык. Тартадыр туган як моңы да, Ярлары чирәмле чишмәләр, Кукылы, юалы болында Җиләкләр исләргә төшәләр. Таллыкта чалгылар чыңлаган, Сыерлар мөңрәгән авылның Кыз чагым җилкенеп җырлаган Кәккүкле кичләрен сагындым. Бу илдән күченгән кешебез Болгавыр, каһәрле елларда. Кайтам мин, иң изге төшебез, Зиратка бер ятып еларга. Калада оныклар туенда Ефәккә төренеп йөрсәк тә, Кендегең киселгән урында Сандугач сайравы җирсетә. Үткәне юкның киләчәге юк. Күкләргә күтәр, тауларга менгер, Нәселе нинди, бабасы кемдер, Үткәне юкның киләчәге юк. Тамыры корганның яфрагы булмый, Коры кәүсәсе учакка утын. Үткәне юкның киләчәге юк, Кем икәнеңне уйларга тотын. Талгын гына исә июль җиле. Авыл читендә бу моңнар иле. Җил капканы бикли юкә элмәк, Йозак кирәкмидер монда, димәк. Яргаланган иске коры киртә, Тар сукмаклар уңга-сулга китә. Котырып үскән тапталмаган үлән, Карт каеннар ботакларын игән. Олы юллар үтә читтән генә, Киләчәк юк монда, үткән генә. Күбәләкләр очкан яшел тынлык, Үзәк өзгеч, үкенечле чынлык. Истәлекләр, үлән баскан эзләр, Күз алдына килә таныш йөзләр. Барын-югын бүлгән күрше-күлән, Эш бетереп гүя ялга килгән. Тормыш даулаш иде заманында, Яхшысы да булды, яманы да. Гомер озын, юллар кисешкәндә, Җырлашкан да булды, әйтешкән дә. Ашыкканда, борылыш чатларында, Орынгандыр күчәр башлары да. Бар да бәхил инде, дөнья тып-тын. Җилләр генә исә дулкын-дулкын. Болытлы, яңгырлы кара көз. Кояшсыз, чәчәксез кич иртә. Нигә бу төн кебек кара күз Талчыккан йөрәкне җилкетә? Болытлы, яңгырлы кара көз Саргайган каенны елаткан. Нигә бу ягымлы кара күз Елмая ерактан-ерактан? Болытлы, яңгырлы кара көз Җылысыз, кояшсыз бик читен. Кайда син, тылсымлы кара күз? Яфраклар үбешкән айлы төн. Иртәнге сәгать җанның саф чагы. Хикмәтле уйлар уйларга тырыш. Күлләр читендә камышлар тыныч. Иртәнге сәгать җанның саф чагы. Тирбәлми куак, агач яфрагы, Каерылып үскән арышлар тыныч. Әле тик тора кынында кылыч. Иртәнге сәгать җанның саф чагы. Кеше кереп адашырлык куе урман кебек киндер басуы. Искә төште орлык кыстыбые, апаларның киндер талкуы. Күлмәге дә бик нык иде аның, чыдам иде ярлы заманда. Мин асфальтта йөреп онытканмын. Киндер дә бар икән дөньяда. Шәһәрләр үсә, зурая, авыллар кимеп бара, урманнар корый тарая, чишмәләр кибеп бара. Йөрәктә егәр исән дип, тимергә тибеп кара. Чәчәкләр иснәп үсәм дип, дөньяга килеп кара. Табыну, ышану сәхифәләре. Агачка, ташка табындык, саваплар артып торды, сыерга, эткә табындык, сыерлар ятып торды. Кояшка, утка табындык, изгеләр булып йөрдек. Яңгырга, җилгә табындык, мәгарә казып кердек. Сары металлга табындык, баедык җилле генә. Хәзер кәгазьгә табыну заманы килде менә. Хоккей җене. Кыш кердеме, гүя самум җиле, дөнья буйлап йөри хоккей җене. Сәер кодрәт йөри ап-ак карда, эш кайгысымыни хоккей барда, дәртләндереп, җилкендереп сине, илдән илгә йөри хоккей җене. Гуннар киләмени илне иңләп, шәһәр халкы куба меңләп-меңләп, киңәшмәләр өзелә ярты сүздә, геройлык һәм җиңү кирәк безгә. Җитәкчеләр җыя кәгазьләрен, ораторлар өзә вәгазьләрен, начальниклар портфельләрен ала, башланырга 15 минут кала. Башкалада таш урамнар тулып, бәхетлеләр агыла болыт булып, егет җилән чаба әштер-өштер, пенсионерлар ашыга ләштер-лөштер. Ташкын килә, асфальт ташын таптап, ташкын килә бар юлларны каплап, авыр поход йөреп арган кебек, соңгы атакага барган кебек, стадионга штурмга килә, стадионга буш урынга килә. Кондукторлар сөйли троллейбуста, Араратлар Динамодан оста, сөйләмә дә инде, пожалуйста, Рубин оста дигәч, Рубин оста. Зәңгәр экраннарга танау төртеп, президентлар утыра фикер йөртеп. Асты өскә килсен дөнья йөзе, безнекеләр генә җиңсә иде. Теш врачы теш суыра тора, телевизор телен бора тора, гәүдәсе һәм кулы эшли монда, җаны хоккей карый стадионда. Изге теләк тели ике кортка, куәт дәрман бирсен Варламовка. Картлар дога кыла, Ходай бирсен, чехлар капкасына шәйбе керсен. Бакча балалары сөенә бар да, безнекеләр бирә шведларга. Күрше карчык сорый бүген иртән. Безнекеләр ничә шәйбе керткән? Җавап бирә матур бәллү арба. Безнекеләр бирде румыннарга. Сикергәли малай, бозып төсен. Мин дөньяга килдем хоккей өчен. Кайгы юкта кайгы каян килде? Грипп белән хоккей харап инде. Сез Татарстанның халык шагыйре Гамил Абзалның яңа гасыр башында язып алынган истәлек хатирәләрен һәм нәфис сүз остасы Айрат Арслан башкаруында аның кайбер әсәрләрен тыңладыгыз. Тапшыруыбызны әдипнең Матриархат дип исемләнгән шаян хикәясе белән дәвам иттерәбез. Аны Абдулла Фәтхуллин укый. Без имеш матриархат чорында яшибез. Дөньяга хатын-кыз баш та, хатын-кыз түш. Ә ирләрнең мескеннәренең бернинди хокуклары юк. Аларның юллары да абзардан тупсага, тупсадан мичкә чаклы гына. Хатын-кыз эштә, бала-чага йоклаган чагында гына без ирләр кибет алдына җыелып, тәмәке тартып, авыр тормышыбыздан зарланып, күңел ачып алабыз, имеш. Без егет-җилән гүзәл җенес икән. Без тәрәзә пәрдәсе артыннан гына урамга карап авыр көрсенеп утырабыз. Ә кызлар урам урап, гармун уйнап, әйттереп, типтереп йөриләр. Аргы очтан бирге очка тәгәрәтәләр мичкә шул, әби улың бигрәк нечкә, түзәр микән бер кичкә дип җырлаган булалар имансызлар. Без егетләргә күз бәйләнгәч урамга чыгарга ярамый. Ул-бу булмагае дип әниләр ачуланалар. Чыксаң каеш белән дә яралар. Ә әтиләр башларын иеп почмакта утыралар. Аларның сүзе сүз түгел, бер тиенлек авторитетлары юк. Ирләр кеше түгел, ишәк мал түгел дигән мәкальне еш ишетергә туры килә. Шулай бер көнне тәрәзә төбендә кул яулыгы чигеп утырам. Урамда бер көтү кызлар урам урыйлар. Үзләре акырып җырлыйлар. Гамил исемен кемнәр куйган, аны күреп кем туйган. Я Ходай, исемемне кушып җырлый башладылар бит инде. Башларым ниләр күрер дим мин офтанып. Үземнең йөрәк дерт-дерт тибә. Үзем сөенәм, үзем оялам да, биткә кершән сөртергә тотынам. Бер кичне безнең тәрәзә төбендә берәү җырлый. Гамил җаным, барсаң суга, сөйләшербез барысын да. Уф, Алла. Нәфисә тавышы бит бу. Шул инде. Әйтәм аны үткән сүткәндә юл бирми, ашардай булып карап кала. Үзе сызгыра, үзе тел шартлата, ятсыз. Әллә гашыйк булды микән? Әнкәй сизмәсә ярар иде, Рабби. Озак та үтми, Чиләк көянтә алдым да суга киттем. Бөдрә тал ышыгыннан берәү чыгып, беләгемнән тотып алмасынмы? Шул-шул, майлы күз, Нәфисә инде. Култыгында гармун, авызында беләк буе папирус. Гамил бәгърем, туктале, бер генә кәлимә сүзем бар, ди бу, дәртле пышылдап. Нәфис апа, зинһар җибәр, кеше кара күрсә, даныбыз чыгар дигән булам мин, җиңем белән авызымны каплап. Миңа кияү буласыңмы, ди бу. Белмим шул дигән булам мин, чабата башына карап. Шул вакыт теге каерып алып, суырып үпмәсенме? Кит монда, нахал, хи-хи-хи, мәхәббәтсез дигән булам мин, ә үзем китмим. Шул вакыт теге калтыраган куллары белән миңа бер уч конфет, бер исле сабын төртә. Ә мин аңар чалбар кесәмнән алып чиккән яулык төртәм дә, калтыраган иреннәремнән вәгъдә сүзе чыкканын үзем дә сизми калып, йөгерә атлый өйгә кайтып китәм. Уф, йөрәгем чыгардай булып тибә. Ниләр генә күрәсем бар икән. Теләгем кабул булды. Бер атна үтмәде, Нәфисә мине ябештереп чыкты. Ефәккә генә төреп йөртермен дип алдаган гына икән. Киндер ыштан, киндер күлмәк өстән төшми. Хәзер мин өйдә өч бала карап утырам. Бер кулым белән бала тирбәтәм, икенче кулым белән камыр басам. Эй, Ходаем, эчеп кайтмаса гына ярар иде дип теләк телим. Эчсә бик холыксыз ул Нәфисә. Дөньяны кыра, уклаумы, чабата калыбымы карап тормый. Әле үткән атнада гына шешә саткан акчаны кайда куйдың, керәшен дип бәйләнеп җанымны алды. Эй, Раббым, кайчан бетәр бу матриархат? Революция ясарга кирәк булыр ахыры дип нурлы йөземне саргайтып уйлап утырам имеш. Әтисе, торасыңмы әле? Коймак пеште, чәй кайнады, дигән йомшак тавышка уянып китсәм, сәгать унберенче ярты җиткән. Елмаеп куйдым. Шөкер, патриархатта торабыз икән әле. Моннан 10 ел элек Гамил Афзалның тууына 90 ел тулган көннәрдә Казан утларының 2011 ел май ае санында Фәнзаман Батталның Юксыну дигән мәкаләсе басылып чыккан иде. Шул уңайдан автор Татарстан радиосы тапшыруында катнашты. Әңгәмәне журналист Нәсим Акмал алып бара. Менә Юксыну дигән Гамил Афзалны юксынып язылган язма мәкалә. Электән дә без аны сизә идек инде, ничектер синең каләмдә, Фәнзаман абый, яшьлек максимализмы һаман да бетеп җитми. Менә монда да ул сизелде кебек. Әйтик инде, әйтик инде, син инде яшь вакыттан сабый чагыңнан Габдулла Тукай иҗатына гашыйк булгансың, аны яттан белгәнсең име? Һәм үзеңә инде яңа Тукай, заманча Тукай эзли башлагансың һәм э, Гамил Афзалны тапкансың. Безгә бәләкәй генә шулай тоелды, инде ялгышсам, гафу итегез. Гамил Афзалны бәләкәй генә аллалаштыру бар кебек тоелып китте. Юк, аллалаштыру дигән әйбер юк. Чөнки һәркемнең, дип әйтик, үзенең яраткан язучысы да була бит әле. Миңа, мәсәлән, үзем дә язучы буларак, менә шушы иҗат гомеремдә диярлек, тулаем диярлек, ике шәхес һәрвакытта да иҗатка дәртләндереп торды. Берсе Тукай, икенчесе Гамил Афзал. Әле бит минем сатирик, юморист икәнне дә онытмаска кирәк. Мин алар белән уртаклык таптым. Аларга карап сокландым. Һәм хәтта Гамил Афзалча да язарга ниятләп яшәдем мин. Гамил Афзалча ук булгандырмы, юктырмы кайбер әсәрләрем, барыбер күгемдә ике йолдыз әй бит. Шушы Гамил Афзалга ошарга тырышу һәм аны ярату, аңа соклану миндә һәрвакыт булды. Синең үзеңнең остазларың дип кемне саныйсың дисәләр, минем ике генә остазым бар, берсе Тукай, берсе Гамил Афзал дип җавап бирәм. Менә бу истәлекләрне язганда да нәкъ менә шушы әйбер этәрде минем. Мин бит аны кемнеңдер заказы белән түгел, үзем шуны юксынып утыра торгач, сагына торгач, соклана торгач, яратып язылган язма ул минем. Гамил Афзал белән без ныклап торып биш-алты тапкыр гына очрашкан кешеләр. Барыбер мин яздым, кызыгын да кушып, җитдиен дә кушып, һәм шушы истәлекләр әле кайберәүләр аны укып өлгергәннәр әйтте, бу синең Гамил Афзал турында язылган әйберең үзе бер күңелле хикәя кебек диючеләр дә булды. Аннан соң бит әле ул әйбернең Казан утларында чыгуы ни тора мәсәлән. Мин мәсәлән инде меңнәрчә әйберләр язып, меңнәрчә тапкыр әйберләр бастырган кеше бит инде. Кайчак теге яки бу гәҗитне, теге журналны алам да мин әйбит, басылган ярый. Ә менә ни хикмәттер, Казан утлары бит инде безнең үзебезнең язучыларның төп журналы бит инде. Анда инде сайламый гына килде-китте әйбер бастырып булмый. Аллага шөкер, анда да басылып киләм. Һәм әйтергә кирәк, яшь чактагы кебек, шунда һәр әйберем басылганга куанып йөрим. Аннан соң әле тагын бер әйберне өстәп әйтәсе килә. Менә 41 елда татар язучыларының хәлләре ничек булган, ничек яшәгәннәр, шул хакта 200 ләп документ табып архивлардан, шуларны карап, анализлап, яңа әйбер яздым. Ансын инде сугыш башлануның 70 еллыгында бирерләр дип уйлыйм һәм шулай вәгъдә ителгән. Ансы мөгаен июнь аенда чыгар да инде. Бик гыйбрәтле әйбер булды. Ансына да сөенәм. Тагын мин Казан утлары өчен нәрсәгә сөенәм? Ходайның рәхмәте, безнең ул редакторыбыз яшәреп китте кебек. Хәзер журналда нәрсәләр генә юк. Аны укучылар да укып карасалар бит, анда кызыгын да таба. Әле менә ансы да чыгартыр дип уйлыйм мин аны. Хәниф Хөснуллин дигән шагыйрь бар иде. Инде мәрхүм бит инде. Шуны Минзәләгә эшкә китерткән идем, Минзәләдә чакта инде. Шуннан ниндидер бер төркем белән ял итәргә төштек инде Ак буена. Шунда шаярушылар булды, ял бит инде. Хәниф белән икебез хатын-кыз күлмәкләре киеп, әле Хәнифнең башына хәтта бантик тагып төшкән рәсем дә бар. Әле ансын да кызык итеп бирмәкчеләр инде. Анда Камил Кәримов, туктал, мин фотодан бер кызык ясыйм әле дип алып калды аны бит. Гомумән, менә элек кенә укыган Казан утларын, ниндидер зур тәнәфес ясаган кешеләр шушындый җанлы да, матур да бит, күңелне дә ачтыра торган, гыйбрәте дә булган әсәрләрне бик күп табар иде дип уйлыйм мин. Фәнзаман абый, менә кызык дигәннән. Әйе. Синең Гамил Афзал турындагы хатирәләреңә урап кайтыйк әле. Анда да шактый кызыклы-кызыклы, хәтта комизм югарылыгындагы урыннар, эпизодлар бар име. Әйтик, менә берсен генә алыйк. Син инде үзең Башкортстанда бер газетада эшләгән чагында редактор булдым, әйе. Әйе, үзең янына Эдуард Мустафинны, танылган шагыйрьне эшкә аласың бит инде. Һәм шунда инде сез мотоциклга утырып урманга чыгып китәсез. Нәрсәгә дип чыгып киттегез сез ул урманга? Урманга түгел. Ул вакытта бит әле мин эчәдер идем әле, ансын яшереп тормыйм инде. Шушы Эдуардны эшкә алгачтан юдык без аны, бит теге. Юдык та, бәй икенче көнне дә торгач, тагын салдык бит мөртәт, гөнаһ шомлыгы. Шуннан хәзер служебный дибез инде, Урал дигән мотоцикл бар, редактор кешегә ул вакытта машина бик эләкмидер. Тагын бераз салгач, батырлык керде дә, кемнедер күрәсе килде безнең, кайсыдыр районга барып уйладык. Чыгып киттек. Сентябрьнең урталарыдыр бу. Кояш балкып тора, җылы. Шуннан тегендә юл сорый-сорый, моннан ничек борылырга? Борыла, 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 бер урман эченә барып кердек без, әй бит. Караңгы төшеп җиткәч бугай инде. Шуннан барабыз, барабыз, юл тарайганнан тарая бара, ул инде сазлыкка әйләнә башлады. Һәм мотоцикл да батты монда. Үзе суык хәзер. Әле макмыры да чыгып бетмәгән. Үзебез ач һәм беркем ярдәм итәрлек кеше юк монда бит. Тып-тын. Шулай да сазлыктан чыгардык та мотоциклны. Ниндидер алан буенча барабыз, чирәм өстеннән. Этеп барасыз инде. Әйе, мин рульне тотып барам инде. Эдуард теге көянтәдәй бөгелеп мотоциклны этә бара. Шуннан карасак, тегендә матур балкып бер ут янганы күренә бит. Якын килсәк, малай, өч-дүрт кеше сузылып ятканнар да фараны кабызып, ашъяулыклар җәеп, ашап-эчеп, сыйланып яталар тегендә. Шуннан мин килдем дә, шаянлык минем бер вакытта да югалмый инде ул. Болай дип сүз башладым. Гамил Афзал әйтмешли, әйтәм, монда тәвәккәлгә Хак Тәгалә 9 җирдән бирәм дигән, дип әйткән бит, мин әйтәм. Безне дә җылытмассыз микән әзрәк, туңып беттек бит инде, дидем инде. Шуннан бәй берсе әйтә, кара әле, Гамил Афзалның яттан белә торган кешеләр бар монда, ди. Әйтәм, үзен дә беләбез без аны. Әйтәм, тамак та кипте, егетләр, берәр суыгыз, квасыгыз, чәегез юкмы? Ә, монда квас иң әйбәт инде, дип, хәзер теге бокалны тутырып бирделәр. Бәй, үзем эчә торам. Үзем тегенең квас түгел, ачыган бал икәнен белеп эчәм бит инде. Эдуард та эчте. Дөньялар яктырып китте бит. Миңа нәрсә генә калды бит. Хәзер Гамил Афзалның һәр строфасына тос күтәрәләр тегеләр. Шулай тосларны ешрак күтәргән саен теге абзыйларның берсе Гамил Афзалның кодасына әйләнде, берсе кайнышына әйләнә башлады тегеләр. Юк, мин моны ни өчен менә бу кызыгын сөйләп утырам, ул бит инде кызык өчен генә язылмаган. Менә шушы Гамил Афзалның зур кеше булуы аркасында, аны белүебез аркасында, каты өшеп салкын тигерүдән дә котылып калдык. Кадерле кеше дә булдык. Аның аркасында гына түгел. Нигә? Менә шушы сезгә килеп очраган кешеләрнең Гамил Афзалны яратканнары аркасында. Юк, әлбәттә яратканнары. Әгәр дә яратмаган, алар да белмәгән берәр шагыйрь турында сөйли башласаң, бәлки әле ашъяулык янына да утыртмаслар әле бит. Ансы болай да мәгълүм, Гамил Афзалны халык яратты, ярата. Фәнзаман абый, инде син менә шушы үзеңнең юксыну дигән мәкаләңнән, хатирәләр мәкаләсеннән бер нәни генә эпизодны сөйләдең, кызыклы эпизодны. Калганнары безнең укучыларыбызның үз ихтыярларына калсын. Бу бит әле ул язманың бер бәләкәй өлеше генә бу бит. Халык әгәр дә Казан утларын укырга өйрәнсә безнең, бик күп кызыклар да табарлар, гыйбрәтле әйберләр дә табарлар һәм Татар әдәбиятының хәзерге заман үрнәкләрен дә күп күрерләр. Балаларга да укырлык әйбер бар анда бит. Гади колхозчыга да, анда әйтик, мәсәлән, үзен зур интеллигент дип санаучы укытучыларга да бик күп акыл бирә торган журнал ул. Ул журналны яратырга кирәк дип әйтүем. Менә Гамил Афзалны яраткан кебек ул журналны да яратам. Һич югы минем кебек яратсыннар ул Казан утлары. Сез Газиз тавышлар дигән циклдан Гамил Афзалга багышланган тапшыру тыңладыгыз.